Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы. Без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес, ике фикер, нәтиҗәсе тапшыру дәвамында билгеле булыр, иншаллаһ. Дөнья фикерен тәкъдим итә, көрәш буенча 13 тапкыр дөнья чемпионы, татар көрәше тарихында беренче тапкыр Россиянең атказанган спорт остасы исеменә лаек булган татар көрәшчесе Ринас Кәлимуллин. Хәерле көн, Ринас. Хәерле көннәр. Дини фикерне тәкъдим итә Мәркәзебезнең Казан нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Йосыпов. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вә алейкум әссәлам вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле фикердәшләребез, тапшыруны гади генә сораудан башларга күнеккәнбез. Кәефләрегез ничек, Ринас? Кәефләр әзрәк борчылып торам әле. Нинди сораулар булыр микән? Дин белән бәйле булгач, бик кызык үземә дә. Рәхмәт, Ринас, килүең өчен. Борчылма, бар да яхшы булыр. Хөрмәтле хәзрәтебез, кәефләр ничек? Әйбәт, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, матур көннәр бара. Әлхәмдүлилләһ, бик изге юлларда йөрибез. Рәхмәт, хәзрәт, рәхмәт, Ринас. Әйдәгез, шушындый Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ дигән ноктада тапшыруыбызның тәүге танышу өлешен аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле Ринас, хөрмәтле хәзрәт, танышу өлешендә фикердәш янәшә утырган фикердәшенең эш тармагына бәйле фикер белдереп китәргә тиеш. Хөрмәтле Ринас, янәшәдә мөхтәрәм хәзрәтебез Наил хәзрәт Йосыпов утыра. Бүгенге көндә Ринас Кәлимуллинның дингә мөнәсәбәте нинди? Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз, гаиләбез белән. Теге намазлар укымасам да, укыган вакытлар да булды. Уразаны Аллаһ шөкер тотабыз. Шулай ук балаларыбызга диннәрне өйрәтәбез. Менә ике балам да минем мөселман балалар бакчасына йөри. Шулай ук менә әби-бабайлар өйрәткән шикелле без дә динне өйрәтергә тырышабыз. Иншалла, үзем дә дингә, намазга басырга җыенам. Рәхмәт белдергән фикерең өчен, хөрмәтле Ринас. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәдә 13 тапкыр дөнья чемпионы утыра. Спортка мөнәсәбәтегез нинди? Мөнәсәбәтем спортка уңай. Спорт белән әз генә булса шөгыльләнергә тырышабыз. Иртәнге күнегүләр булсын ул, калган ниләр. Безнең мөфтият тарафыннан да бик күп ниләр үткәрелә, шундый спортка багышланган төрле-төрле чаралар үткәрелә. Шуңа күрә инде спортсыз булмый, без моңа игътибар итәргә тиешбез, эшләргә, тырышырга. Ул бит безнең тәнебезгә сәламәтлек бирә. Шуңа күрә ансыз берничек тә булмый. Рәхмәт, хөрмәтле хәзрәт, белдергән фикерегез өчен. Ә без шушындый танышу ноктасында тапшыруыбызның төп фикерләшү өлешенә аяк басыйк әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Бүгенге тапшыруыбызга көрәш буенча 13 тапкыр дөнья чемпионы, Россиянең атказанган спорт остасы Ринас Кәлимуллин килгән икән. Һәм ялгышмасам, хәзрәт, велоспорт белән актив рәвештә шөгыльләнүче Наил хәзрәт Йосыпов килгән икән. Бүгенге фикер тапшыруының күптән көтелгән темасы дип әйтик, спорт. Беренче сорау шулай яңгырар, сәламәт тәндә сәламәт акыл дигән мәкаль бар безнең халкыбызда. Ни өчен безгә спорт белән шөгыльләнергә кирәк? Күп тапкыр дөнья чемпионы фикере нинди булыр? Рәхим ит әле. Бу мәкаләгә килгәндә инде, үземнең опыттан дип әйтим, инде менә кич белән залга баргач, бөтен булган проблемаларны, бөтен авырлыкларны шунда онытасың, ничектер күңел дә чистарына, менә шулай ниндидер стрессны снимать итә торган урын дип әйтеп була инде ул залны, мәсәлән. Спорт булыша инде ул. Бөтен җирдә дә спорт кирәк, чөнки эшләгәндә дә физик яктан нык булырга кирәк, шулай ук акыл яктан да булыша ул, чөнки анда бит көч кенә таләп ителми көрәшкәндә, шулай ук акыл да кирәк, һәр движениелар безнең баш белән эшләнергә тиеш. Шахмат та уйныйлар, мин беләм, спортчылар шахмат та уйныйлар. Ишеткән бар. Кайбер тренерлар башта шахматка кертә, аннары көрәшкә кертә. Шуның өчен баш белән эшләргә кирәк инде бөтен җирдә дә. Рәхмәт, Ринас, белдергән фикерең өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, ни өчен безгә спорт белән шөгыльләнергә кирәк? Ялгышмасам, диндә дә бик хуплана бу. Әйе. Спорт белән без инде шөгыльләнәбез, сәламәтлегебезгә менә файда китерер өчен. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям без теге шәһадәт сүзләрен әйткәчтен, мөэмин мөселман булгачтын, без Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямнан үрнәк алабыз. Ул безгә олуг үрнәк. Аның әйтеп калдырган шундый сүзләре бар. Кыямәт көнендә адәм баласы соралыр ике әйбер өчен, шул ике әйбергә зур игътибар бирегез дигән. Беренчесен ул әйтте, буш вакытыгызга игътибар бирегез, буш вакытны ничек итеп үткәрдең, шуның турында соралыр, диде. Икенчесе сәламәтлек. Менә адәм баласы шушы дөньяга килгәндә, ул килә сау-сәламәт. Сау-сәламәт килә һәм әгәр дә безнең тәнебездә берәр нинди чир барлыкка килсә, ул безнең барлыкка килә менә Риназ әйткәнчә, ни сәбәпле, стресс сәбәпле, икенче әйберләр, без үзебезнең тәнебезне карарга тиешбез. Аллаһ Тәгалә безгә кыямәт көнендә әйтәчәк, мин сиңа сау-сәламәт тәнне бирдем, нигә син аны карамадың, диеп, Аллаһ Тәгалә бездән сораячак. Шуңа күрә тешләребез сызлый икән, билләребез, аркаларыбыз авырта икән, без шөгыльләнергә тиешбез, андагы мышцаларны, лимфоузларны ныгытырга тиешбез. Һәм инде ул менә үзебезнең тәнебезне без карарга тиешбез. Болай пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вәсәлләмгә караганда әле анда ат чабышлары, дөя чабышлары үтә торган булган. Шуңа күрә бу бик ни файда китерә адәм баласына. Шуңа күрә ансыз булмый, шөгыльләнергә кирәк. Кирәк. Акылга да зур файда китерә ул, йөрәгебезгә дә, икенче ниләргә дә ул булсын. Шуңа күрә инде без хәзрәтләр дә менә әз генә арттан калмыйбыз. Без дә әз генә булса да спорт белән шөгыльләнергә тырышабыз. Рәхмәт, хәзрәт. Димәк, дини яктан да спорт белән шөгыльләнергә кирәк, дөнья ягыннан да спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Хөрмәтле Риназ, спорт белән шөгыльләнүнең чиге турында сөйләшеп китик. Күп көрәшчеләрдән ишеткәнем бар, бил бетә, тезләр бетә дип. Тик 13 тапкыр дөнья чемпионы булу да бик күп тренировкалар таләп итә, шөгыльләнүләр, күнекмәләр. Синең өчен спорт сәламәтлеккә зыян да салырга мөмкинме? Сөйләп кит әле. Менә мин гел әйтәм инде, кайбер әти-әниләр безнең әйтә бит, балаларын куркалар көрәшкә бирергә. Алай курыккач инде баланы өйдә генә утыртырга кирәк, чөнки безнең урамда да кеше егыла ала, анда машинасына да эләгә ала. Саклап көрәшсәң инде аның бернинди зыяны да юк, ул файдага гына, чөнки ну, ул билләр инде любой эштә дә бетә ала ул, алай дисәң, теге анда көрәшнең артык зыяны юк мин, минемчә. Теге ял, яхшылап җылынсаң, яхшылап тренировкаларың булса, бернинди травмалар да булмый, исән-сау гына матур итеп көрәшергә була. Билләрне, тезләрне саклау ул яхшылап җылынып керүме көрәшкә башта? Әйе, чөнки һәр ну, ярыш алдыннан без бер ярты сәгать җылынабыз, чөнки буыннар анда иртән, мәсәлән, каткан була, шуларны җылытырга кирәк. Анда бит резкий движение ясагач ул өзелә, нитә, ә монда уже җылынган килеш алар ничектер җайлырак та йөргән шикелле. Рәхмәт, Риназ. Спортчы фикере шундый булды. Хөрмәтле хәзрәт, сезгә дә шушы ук сорау. Спорт сәламәтлеккә зыян да салырга мөмкинме? Дин нәрсә ди? Әйе, мин монда килешәм, фикердәш белән. Сәламәтлеккә зыян китерергә мөмкин. Коръәни Кәримдә Ар-Рахман сүрәсендә Аллаһ Тәгалә анда бик кызык мәгънәле аятны безгә әйтә. Бөтен әйбердә дә, бөтен нидә дә булырга тиеш алты урта. Теге без золотая середина дибез инде аны. Менә шуны тотырга кирәк бөтен әйбердә дә. Теге тәнебезне карыйбыз икән, җаныбызны карарга тиешбез. Динне карыйбыз икән, дөньябызны карарга тиешбез. Шушы әйберләрне без уртасын табырга тиешбез инде. Теге үзебезне бик бетерергә тиеш түгелбез. Ул кеше, кем, мәсәлән, икенче әйберләрдә дә ниндидер дөнья әйберләрен эшләп, мәсәлән, ахирәтен оныткан икән, кыямәт көндә ул соралачак аның турында. Менә бар кешеләр кемнәр эштә һәрвакыт. Эшендә аның баласына, гаиләсенә вакыты җитми. Ул да аның өчен соралачак. Син эшеңдә яттың менә, балаларыңны карамадың, кара нинди булып үсте. Теге бөтен әйбердә дә үзенең бер уртасы булырга тиеш инде аның. Теге чиге, кеше ял итәргә тиеш, ничек кенә анда булмасын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәтенә шулай карасак та, ул менә гыйбадәт тә кыла торган булган, дөнья әйберләрен дә эшли торган булган, шаяра торган булган, менә гел ахирәт турында, кыямәт көне, менә үләсез дип, ни дип йөрмәгән, ә менә шундый уртасы булган. Шуның өчен ислам дине буенча инде спортта да булырга тиеш аның шундый бер уртаны тотарга кирәк. Теге үзеңне бетерергә түгел. Хәзрәт, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм нинди спорт төрләре белән шөгыльләнгән, ялгышмасам, йөгергән, шулай бит? Әйе, йөгергән, теге мусабака кебек инде, хәләл җефете белән дә Гайшә радыяллаһу анха белән иткән ул. Атта, дөядә карап тора торган, бүләкләр бирә торган булганнар. Шуңа күрә инде менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм безне спортка чакырган. Менә аның шул ние булырга тиеш. Бездә бит, ничек әйтергә, фанатично кереп китәргә тоже бик авыр ул. Ул теге диндә булсын, икенче нидә булсын, спортта да шулай ук. Менә аның уртасы булырга тиеш инде. Рәхмәт дини фикергә. Хәрәкәттә бәрәкәт. Балаларны кечкенәдән спорт рухында тәрбияләү никадәр мөһим, Риназ? Минемчә, Менә әйтеп киткән идем, курыксагыз өегездән дә чыгармагыз инде дип. Минемчә, балалар үз теләге белән шөгыльләнергә тиеш. Мин менә үз балаларымнан да заставлять итмим, анда спорт белән шөгыльләнегез, болай итегез. Менә үзләренең теләге булса, анда рәхим итегез, теге мин каршы килмичәкмен. Но аңа да карамастан инде шул урамнарда бергә йөрибез, кызларымны залларга алып киләм, шунда бергә шөгыльләнәбез. Менә шулай әкрен әкрен генә кызыксындырам. Барыбер аның теге зыяны булмыйчак. Шулай балачактан күреп үссеннәр дип әйтәм инде. Әтисенә карап, аннары бәлки тоже кереп китәрләр көрәшкәме анда, бүтән спорт төренә. Бармы спортка кызыксынулары балаларыңның? Инде алар туганнан бирле көрәшкә йөриләр, минем көрәшкәмне карыйлар, көрәшне бик яраталар. Калдырганнары юк, Сабантуйларда гел бергә. Бик әйбәт. Ринас, тагын сорауны былай да борып бирер идем. Көрәш белән шөгыльләнгән бала нинди була? Ни өчен баланы көрәшкә бирергә кирәк? Реклама ясап уз әле. Тормышка әзеррәк, ныграк холыклы була, тормыш авырлыкларында сынып төшмидер бәлки. Безнең тормышта көрәш бит. Әйе, тормыш көрәш, шуны әйтәсе килгән иде. Ничек инде ул менә соперник белән чыгу бит ул ниндидер каршылык сиңа килеп чыккан шикелле. Анда бит көч кенә решать итми, синең син һәр яктан да әзер булырга тиеш анда. Мораль яктан да, физик яктан да. Но иң миңа кала иң шундый мораль яктан әзер булырга кирәк, чөнки бик каушыйсың беренче теге башлаган вакытларда гына инде. Менә ул мораль яктан әзерләнү тормышта да бик булыша, мәсәлән, дир курку хисләрен бетерә башлый. Шул ук көрәш белән, мәсәлән, үзеңне уверенный чувствовать итә башлыйсың, мәсәлән, берәр нинди гаиләңә каршы берәр нәрсә килеп чыга икән дә, берәр кешеләрме, начар кешеләр килеп чыга икән, ниндидер отпор бирә аласың. Ну, уверенность барлыкка килә. Ринас, аннан соң шундый сүз дә бар бит әле. Төп көндәш син үзеңә үзең, келәмгә чыкканчы җиңелгән көрәшчеләр дә бар дип. Психологик нокта инде бу, шулай бит. Монда үзеңне психологик яктан көйли белергә кирәк. Бик мөһим. Ә инде безнең бит жеребьевка узгач, күрәсең кем белән кем эләккән, анда бит шулай көчле көрәшчеләр эләгә. Аха, беттем дип түгел име? Була көрәшәм әле мин моның белән. Әйе. Беттем дисәң инде, анда нинди көрәш була инде? Лучше чыгып та тормаска. Әлбәттә. Гел җиңәм дип чыгарга кирәк, чөнки тормышта бит һәр кеше теге җиңәсе килә, җиңүче буласы килә, шуның өчен тырышырга кирәк. Менә шулай. Менә сиңа эләгә ди көрәшче, яшь кенә егет, перспективалы һәм аңа 13 тапкыр дөнья чемпионы беренче әйләнештә үк эләкте. Бу егет синең белән бик матур гына көрәшеп карады инде, тырышты, ләкин 13 тапкыр дөнья чемпионы, гафу итегез, отарга җиңел түгел. Син аңа ахырдан колагына булса да матур сүзләр әйтәсеңме? Матур көрәшне егет, уңышлар сиңа, перспективалы егет. Бик авырмы мондый вакытларда ул егетләргә? Без хәзер инде озак еллар көрәшкәч, һәр көрәшчене беләм мин. Инде һәрберсе белән таныш, дуслар, аралашып торабыз. Менә мин балалар көрәшен бик яратам. Мәсәлән, балаларны күрәм икән, матур көрәшкәннәрен мин. Алар үзләре дә килеп исәнләшә, мин дә каршы килмим, фотоларга төшәләр. Менә минемчә, күбрәк балаларга игътибар итәргә кирәк, чөнки алар безнең дәвам, чөнки аларга безнең көрәшне алып барасы, үстерәсе. Без һәр яктан ярдәм итәрбез. Теге үзебезнең, менә мин тренер булып та эшли башладым, үзебезнең булган опытны аларга җиткерербез. Шулай ук минем теге энекәшләрем дә бик күп көрәшә әле. Спорт гаиләсе бит сез. Әйе. Шуннан башлыйк. Алар белән дир аралашабыз көрәш буенча, үземнең ниндидер булган опытны передавать итәм. Алар да инде минем белән горурланып торалар. Рәхмәт, Ринас. Хөрмәтле хәзрәт, әти буларак та, хәзрәт буларак та җавап бирегез әле, балаларны кечкенәдән спорт рухында тәрбияләү никадәр мөһим, динебез нәрсә ди? Беренчедән инде монда әйтәсе килә, менә бала дөньяга килгәндә, ул килә шундый теге шаян ни булып, энергиясе аның күп. Психологлар әйтәләр бит инде, аларны туктатырга да ярамый дип, йөгерсеннәр, йөрсеннәр, шашсыннар, теге ниләре чыксын дип әйтәләр бит инде. Шуңа күрә инде монда бу энергияларын менә юлга теге нитеп җибәрергә кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шуңа күрә әйтте, балаларыгызны өйрәтегез. Ну, бу бер хадисе инде. Аның хадисләре спортка карата бик нык күп. Ул монда әйтә, өч әйбергә өйрәтегез дигән. Берсе йөзү, йөзергә, икенчесе уктан атарга дигән һәм аннары соң атка, дөягә атланып йөрергә дигән, чабышлар дигән инде. Менә шуңа күрә инде бу кешенең теге сәламәтлегенә дә, менә көрәш тә бит ул, менә әйтте бит әле, күп яклардан уйлыйсың диеп теге, аның файдалары бик нык күп. Шулай ук менә йөзү булсын, шушы аркаларына, җилкәләренә, уктан атырга, бу теге максатына ирешергә, нитәргә өйрәтә, ат, атка атланып йөрергә, билләренә, ниләренә, хайван белән бергә нитәргә теге. Шуңа күрә менә пәйгамбәребез, саллаллаһу алейһи ва сәлләм, безнең ислам дине буенча, ул өндәде менә шулай итеп балаларны өйрәтергә. Һәм инде иң яхшы үрнәк, Риназ әйткәнчә, ул әти-әни. Менә әти-әнисе нинди? Теге әйтәләр бит, балаларыгызны тәрбияләмәгез, үзегезне тәрбияләгез, бала барыбер сезнең нәрсә эшлисез, ул алар шуны кабатлыйлар диеп. Сеңдереп бара. Әйе, биш сеңдереп бара. Шуңа күрә инде без, менә әти-әниләр, үзебез актив булырга тиешбез. Шушы спорт белән шөгыльләнгәндә дә, Ул беренчедән аннары соң кешенең менә ялы шимбә яисә якшәмбе икән, шул ял көннәрдә балаларыбыз белән чыгып, алар да күрсеннәр, менә әтисе нәрсәдер эшли анда, ниндидер ни белән шөгыльләнә, әнисе булсын ул, фитнестыр, икенче әйберләр, йогалар белән шөгыльләнә, мәсәлән. Шуңа күрә без инде балаларны шулай нык итәргә тиешбез. Бу бүгенге көндә бездә проблема. Балалар, мәктәп балаларының шул ниләре белән, позвоночниклары, билләре, икенче җирләре авырта. Шул нидә генә утырып, парта артында утырып, бүтән физик бер нигә дә аның вакытлары аларның җитми. Шуңа күрә инде без, әти-әниләр, әйтергә тиешбез, өйрәтергә тиешбез, улым, кызым, әйдә, чыгыйк әле, менә шулай эшлик әле диеп, без өндәргә тиешбез ислам дине буенча. Рәхмәт дини фикергә. Спорт сәламәтлекнең нигезе дияргә яратабыз. Спортны нәрсә алыштыра ала соң безнең тормышта тагын? Уйлашып узыйк әле, хөрмәтле Ринас. Ну, көне буе тоже спорт белән шөгыльләнеп булмый инде. Аннан әзрәк ял итәргә дә кирәк. Менә мин гаилә белән вакытны уздырам. Авылга кайтабыз, шунда бакчада эшләргә була балалар белән, мунчага барырга була. Мунча да бик теге сәламәтлеккә яхшы тәэсир итә. Спорт төре бит әле. Спорт төре дә бар. Спорт төре дә, иә. Мунчада да керү. Мунча керү. Әйе, дөнья рекордлары бар. Табигатькә чыгу, шул ук. Шул ук өй төбендәге площадкага чыгып, балалар белән әзрәк йөреп керсәң дә, ул минемчә файдалы була, чөнки балаларны өйдә генә тотып булмый, алар бары сине чакыра, шуның өчен каршы килмәскә кирәк. Бик арсам да, кайбер чакларда барыбер тешемне кысып, көчкә-көчкә балалар белән чыгып уйнарга тырышам. Шулай бик салкын булса өйдә без минем кызларның яраткан уены инде ул дочки матери дип атала инде. Анда мин әти булам, минем кызлар шунда миңа ашау пешерәләр, мин шунда өстәл артында утырам инде. Алар минем кырыемда йөгереп йөриләр. Кызык икән. Димәк, гаилә белән ял итү алыштыра ала диде. Гаилә белән ял итү, әйе. Дөнья фикере шулай диде. Хөрмәтле хәзрәтебез, дини фикер нәрсә ди? Спортны безнең тормышта тагын нәрсә алыштыра ала? Барлык функцияләре буенча дип әйтик. Әйе, болай инде ислам дине буенча пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ул менә үзе шулай кешеләргә менә Аллаһ Тәгалә турында сөйләп, ахирәт турында сөйләп, Менә спорт белән дә нитә торган булган бит инде. Монда ислам дине белән бик ниләр дә бар уртак, әйтик инде, бит намаз укыйбыз, менә рукух кылабыз, сәҗдә кылабыз. Ул да безнең тәнебезгә ни? Без дә менә әле өйлә намазын укып килдек тә бит. Бездә бар бабайлар, кайсылары сәҗдәгә китәләр, аякларын куялар менә әттәхияттә. Ул менә каян шулай килеп чыккан? Аның менә теге растяжкасы ниләре шул хәтле нителгән. Аннары соң ашау ние дә бит инде спортта бар, бездә мөселманнарда бар, без уразалар тотабыз менә, сөннәт уразалар, фарыз Рамазан аенда уразалар тотабыз. Хаҗда менә анда бар урыннар, кайда йөгерергә кирәк, Сага һәм Мәрвә ни ике тау арасында таваф кылалар анда. Шундый теге ниләр бар. Шуңа күрә инде монда инде мин юк дип әйтер идем. Ислам дине буенча пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи шуңа күрә ул үзе бөтен әйберне дә әзәзләп эшләгән. Менә бөтен әйберне дә әзәзләп эшләгән. Спортын да ниткән бит инде менә, уктан да аткан, кылычлар белән дә нитә торган булган, өйрәтә торган булган шуңа, теге агач кылычлардан балаларга ниләргә. Шуңа күрә инде монда бакча Бакча да, ул да нитә, әлбәттә. Әйе, менә Ринас та әйтте. Әйе, шуңа күрә инде барысын да әз-әз генә итеп, ул зур файда китерә. Вот, шуңа күрә. Димәк, дини фикер, спортның үз урыны һәм аңа артык альтернатива да юк. Әйе. Шундыйрак булды, рәхмәт, хәзрәт. Бүгенге тапшыруда көрәшче катнашкач, финал соравын да көрәш форматында әзерләдем. Ике көрәшче чыгып баса һәм аны бары тик берсе генә җиңүче булып таныла. Сиңа да, Ринас, финал соравында ике вариант тәкъдим итәм һәм син бары тик берсен генә җиңүчене сайлап алырга тиешсең. Син әзерме? Әзер. Җәяү йөрү яки йөгерү? Йөгерү. Йөгерү. Футбол яки хоккей? Футбол. Футбол. Китап уку яки спортзал? Спортзал. Спортзал. Чаңгы яки тимер аяк? Чаңгы. Спортчы яки җитәкче? Спортчы. Спортчы. Чиста алым ясау яки көрәшче балалар тәрбияләү? Чиста алым ясау. Чиста алым ясау. Данлыклы спорт карьерасы яки данлыклы тренер булу? Данлыклы спорт карьерасы. Синең инде ул бар. Сүз уңаена, рәхмәт, Ринас. Чиста алым дигәннән, э, Казан Сабан туенда ярымфиналда Ринасның чиста алымын э, күрергә туры килде. 2 секунд эчендә бик перспективалы, э, ялгышмасам, җиңелрәк авырлыкта шөгыльләнүче көрәшчене салды ул. Һәм комментаторның сүзләре истә калды. Хөрмәтле җәмәгать, 12 тапкыр дөнья чемпионы, монда башка төрле сөйләшү була алмый. Янәшә утырган иптәше комментаторы колагына нәрсәләр әйтте дә, 13 тапкыр дөнья чемпионы икән җәмәгать ди. Шуның шикелле чиста алым чынлап та Ринаска хас алымнарның берсе. Хөрмәтле хәзрәтебез, сезгә дә шушы ук сорауларны тәкъдим итәм. Хәзрәтебез спортчы буларак нәрсә дип җавап бирер икән, гаять кызык булыр иде. Хөрмәтле Наил хәзрәт, җәяү йөрү яки йөгерү? Җәяү йөрү. Мин велосипедта йөрү дип уйлар идем, чөнки сез велосипедта йөрергә яратасыз, беләбез. Футбол яки хоккей? Хоккей. Хоккей, чын татарстанлы. Китап уку яки спортзал? Спортзал. Спортзал. Спортзал хромает миндә. Менә бит. Чаңгы яки тимер аяк? Тимер аяк. Тимер аяк шулай да, хоккей тарта. Спортчы яки җитәкче? Җитәкче. Сез болай да җитәкче инде, бер уйлаганда име? Матур гына имам вазыйфасында эшләп киләсез, күз тимәсен. Чиста алым ясау яки көрәшче балалар тәрбияләү? Менә көрәшче булсагыз. Көрәшче балалар тәрбияләү. Әлбәттә, буын калдыру диндә дә бу мөһим шулай бит, гыйлем тарату. Данлыклы спорт карьерасы яки данлыклы тренер булу? Данлыклы тренер. Менә остаз, шулай бит диндә дә. Рәхмәт, хәзрәт, белдергән тирән фикерләрегез өчен аерым рәхмәт. Әйдәгез әле тапшыруыбызны төп фикерләшү өлешен тәмамлап, тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешен аяк басыйк әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле хәзрәт, хөрмәтле Ринас, нәтиҗә өлешендә хөрмәтле фикердәшләр янәшә утырган фикердәшенә бер сорау бирергә тиеш. Ул сорау янәшә утырган фикердәшенең эш тармагы белән бәйле сорау булырга тиеш. Ринас, янәшәңдә инде хөрмәтле хәзрәтебез Наил хәзрәт Йосыпов утыра. Күңелеңне нинди дини сорау борчый, кызыксындыра, рәхим итеп бирә аласың. Хөрмәтле хәзрәтебез көтә. Хөрмәтле хәзрәт, иншалла, намазга кереп китсәм, менә ярыш вакытларында вакыт булмый бит намаз укырга. Или берәр юлда булганда, соңыннан калып бөтен намазны укырга буламы? Монда бу бик шәп сорау. Былай ислам дине буенча безнең инде пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйт, аңардан сорадылар: "Әйюл амали ахаббу илаллах?" Кайсы гамәл Аллаһ каршында иң яраткан гамәл Аллаһның дип әйткәндә, ул әйтте: "Ас-салату аля вактиха." Вакытында укылган намаз дип әйткән. Намазны вакытында укырга кирәк. Әмма ләкин инде була кайбер вакытта шулай, менә ниндидер сәбәпле без вакытында намазны укый алмыйбыз. Шуңа күрә аны мөмкин әз генә соңрак укырга. Безнең, мәсәлән, менә өйлә намазы, ул бара икенде намазына хәтле. Ул керә, мәсәлән, шул өйләдә азан әйтелеп, әмма ләкин инде безнең мөмкинчелегебез юк икән, вакытыбыз юк икән, без аны икендегә хәтле укый алабыз. Икенде намазын ахшам намазына хәтле, ахшам намазын ястүгә хәтле. Менә шуңа күрә инде җәмәгать белән укыла ул мәчетләрдә, теге вакыт кергәч тендә без инде укыйбыз. Шуңа күрә мәчеттә күрергә туры килә, җәмәгать белән намаз уку бетте безнең. Ә һаман кешеләр керәләр, керәләр, тәһарәт алалар, алар менә анарысын укыйлар. Шуңа күрә анарысын да укырга рөхсәт ителә. Кеше, мәсәлән, пожарник булып эшли икән, МЧСта, яисә врач, яисә икенче уку сәбәпләре белән, ул аны менә шулай соңрак укырга була. Рәхмәт. Җаваптан канәгатьме, Ринас? Әйе. Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәтебез, 13 тапкыр дөнья чемпионы Ринас Кәлимуллинга нинди соравыгыз бар, рәхим итегез. Минем соравым шундый, Ринас, менә сез спорт белән шөгыльләнәсез, шөгыльләнә башладыгыз. Башлаганда һәм хәзер дә ул менә сезнең Карьера өченме, яисә үзегез өченме, яисә икесе дә бергә микән аның? Кызыклы сорау. Көрәш белән мин бәләкәй чактан ук шөгыльләнә башладым. Башта ничектер без Сабантуйларда көрәшә башладык бит инде. Анда бала булгач, аның бүләкләре кызыксындыра, шул кызыксындырып киткәндер. Башта шул бүләкләр өчен көрәшкәнбездер инде. Алга таба мин күз алдыма китерә алмаган идем анда шундый зур нәтиҗәләргә ирешермен дип. Анда ничектер бабам өйрәтте көрәшергә. Мин шул юл белән шул юлны сайладым, миңа ошады, үзем өчен шөгыльләндем. Э, Көрәшкәндә, көрәшкә килгәндә, мәсәлән, миңа теге важный исем анда акчасы да, анда әллә нинди уровень дә бик теге кызыктырмый, ә менә шул ярышның җиңүчесе миңа ниндидер күбрәк күбрәк йөрәгемә якын, шул исем өчен көрәшәм мин. Рәхмәт. Субханалла, субханалла. Рәхмәт, хөрмәтле Ринас, хөрмәтле хәзрәт, бүгенге тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен. Гаҗәп кызык тирән фикерләр яңгырады бугай, монысын әлбәттә тамашачы хәл итәр. Ә сезгә алдагы эшләрегездә уңышлар телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге фикер тапшыруы чыгарылышын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез һәм кабаттан бүгенге чыгарылышта кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дөнья фикерен тәкъдим итте. Көрәш буенча 13 тапкыр дөнья чемпионы, татар көрәше тарихында беренче тапкыр Россиянең ат казанган спорт остасы исеменә лаек булган татар көрәшчесе Ринас Кәлимуллин. Тормыш көрәш, көрәшеп яшик, исән сау булыгыз, дуслар. Дини фикерне тәкъдим итте мәркәзебезнең Казан нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Йосыпов. Пәйгамбәребез Мухаммад салләллаһу алейһи вә сәлләм үзенең хәдис шәрифләрендә әйтте, Без сәламәтлек өчен сезнең белән соралачакбыз кыямәт көннәрендә, шуңа күрә хәрәкәттә бәрәкәт, хәрәкәтләник, спорт белән шөгыльләник, бу тәнебезгә дә, җаныбызга да, иншалла, зур файда китерәчәк. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламүгаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз.